Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез. Студияда сезне мин Фәрида Собирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның мөһим темалары хакында. Шулай аптектан чыгып киттем, жылы-жылы кайттым өйгә. Даруханәләрдәге инсулин кая киткән? Шикәр авырулы шәһәрдәшләр бушлай алырга тиешле препаратлар юклыгыннан зарлана. Проблеманы хәбәрчебез ачыклады. Алар керәзле телефонга шылтырата, ышанычыңны яулап, хәйлә белән акчаңны ала. Мошенниклар кармагына ничек эләкмәскә? Шылда картинка яңа сулы шөрмәкчеләр клуб базасында КамАЗ-мастер командасы өчен резерв булырга тиеш. Картин клубның бүгенге хәле белән Ләйсән Ханова танышты. Шикәр диабеты белән авыручы шәһәрдәшләргә дарулар җитми. Организм өчен көндә кирәкле булган инсулинны алар инде берничә ай буе ала алмый. Авырулар 3-4 сәгать буе даруханәдә чират торырга мәҗбүр. Әле алай да препаратлар барысына да җитми. Проблеманың сәбәбе нәрсәдә? Хәбәрчебез белеште. 70 яшьлек Зәйтүнә Исламова шикәр диабеты белән авырый. Канда шикәре артмасын өчен аңа көнгә 2 тапкыр дару эчәргә кирәк. Гадәттә шәһәрдәш инсулинны ерак түгел урнашкан даруханәдән табиб рецепты буенча бушлай ала торган булган. Әмма менә инде 3 ай Зәйтүнә апа дарусыз. Поликлиникага бардым, 2 сәгать утырдым врачка керер өчен. Пока кыягыз алырга рецепт. Кеттем аптекага җибәрделәр безне. Аптека 416 номер. Бардым анда, юк лекарства. Сколько раз менә шулай барам, лекарствалар юк, җитмәй. И шулай аптектан чыгып киттем, жылы-жылы кайттым өйгә. Даруханәдә пенсионерга бушлай бирелергә тиеш булган инсулинны сатып алырга тәкъдим иткәннәр. Даруханә мөдире моны Зәйтүнә Исламова килүенә ташламалы даруның бетүе белән аңлатты. Ташламага ия шәһәрдәшләр кайтырткан инсулиннан 2 тапкырга артык диде ул. По 9-й поликлинике заявка выполнена в полном объеме. 9-нчы поликлиника заказы тулайым үтәлде. Кайбер дарулар кирәгеннән артык та кайтарылды әле. Шикәр диабеты белән авыручылар саны артуы республикада диспансерлаштыру үткәрү нәтиҗәсе. Шул сәбәпле дарулар да күбрәк таләп ителә. Сәламәтлек саклау идарәсендә препаратлар җитмәүнең башка сәбәбен атадылар. Ташламалардан баш тарткан шәһәрдәшләргә андыйлар чаллыда 70% тәшкил итә, дарулар урынына акча бирелә. Аларга бушлай инсулин каралмаган. Бик күп авырулар социальный пакеттан баш тартып, акчалата алып шул мөмкинчелекләрне программадан китәләр. Шушы форсаттан файдаланып, мин үзебезнең авыруларны тагын бер тапкыр уйларга чакырам. Бу пакеттан баш тартканчы бүтән якларын уйлап, киләчәктә үзләренең хәлләрен авыр хәлгә куймас өчен. Ташламалардан баш тарткан булмаса да Зәйтүнә Исламовага 3 ай буе инсулин көтәргә туры килде. Ниһаять бүген дарыны бушлай алуга иреште. Препаратны аңа башка шифаханәдән алып килделәр. Айгөл Юнусова, Гөлназ Хасанова, Максим Орлов, яңалыклар. Шәһәрдәшләр мошенникларга соңгы акчаларын бирергә әзер. Хокук хезмәткәрләре массу күләм мәгълүмат чаралары белән берлектә халыкны һәр даим кисәтеп тора. Әмма шулар һаман да мошенниклар кармагына эләгә. Ел башыннан 38 кеше зыян күргән. Закон бузучылар халыкны нинди юллар белән алдый, алардан ничек сакланырга хәбәрчебез материалында. Мошенниклар еш кына телефон аша эшли, алар үз схемаларын булдырган инде. Аферистлар улыгыз яки кызыгыз юл һәлакәтенә очрады дип хәбәр итә. Эшне зурга җибәрмәс өчен исәп-хисап счетына акча күчерергә кушалар. Мондый кармакка ай ярым вакыт эчендә 18 шәһәрдәше безләккән. Всегда при таких случаях нужно. Мондый очракларда һәр вакытта да полициягә шалтыратырга кирәк. Телефонны шундук сүндереп куярга кирәк. 02 номерына шалтыраткач, белгечләр үзләре киңәш бирәчәк. Гадәттә мошенниклар арасында чит төбәкләрдән һәм шәһәрләрдән килүчеләр шактый. Шәһәрдәшләрнең мошенниклык очраклары хакында күбесенең ишеткәне бар, әмма кирәкле вакытта чаралар күрә алырмы, үзләреннән сорадык. Алар белән связьгә керсәң, алар уже синең ниеңне психология өйрәнеп уже сразу нитә башлыйлар. Шуның өчен бик связь итмәскә. Ну, конечно, никтарга кирәк үзеңнең ниеңдә. Шул гына мин бит әйтәләр сәләмәт. Булай очрашкан юк инде, бер кайчан да әле пока, Аллага шөкер.
по телефону однажды звонил. Берсендә телефоннан мошенник шалтыратты. Улың аварияга эләкте, ниндидер акчалар турында сөйли башлаган иде. Мин бик озак җавап бирмичә тордым, дәшмәдем. Алар трубканы куеп та өлгерде. Мине аңын югалтып егылган дип уйлаганнардыр инде. Что-то про деньги начал говорить. Шәһәрдә үзләрен социаль хезмәткәрләр дип алдап йөрүчеләр дә бар. Гадәттә мондый мошенниклар акча вакытуларын сорый. Эре купюралар ялган акча булып чыга. Полиция белдерүенчә, мондый хәлгә гадәттә чегәннәр һәм молдаваннар бара. Гүзәл Шихапова, Руслан Ахунов, Яңалыклар. Бүген 10-нчы тапкыр Кама сәнәгать форумы ачылды. Бирдә сәнәгать һәм сәүдә министры Равил Зарипов та катнашты. Республика министры Казан федераль университетының инженеринг үзәгендә Россиянең һәм республиканың алдынгы эшмәкәрләре белән уралашты. Форумның ачылу тантанасы исә Экспо Кама үзәгендә булды. Сәүдә һәм сәнәгать министры сүзләренә караганда, икътисади яктан авыр елда иң мөһиме эре һәм кече бизнес арасында хезмәттәшлек күпере булдыру. Моның өчен Татарстанда барлык шартлар да бар. Малый средний бизнес. Эре һәм кече бизнес бүген моңа әзер, кайберләрнең инженеринг оешмалары, конструкторлар, технологлардан торган зур бүлекләре бар. Яңа материаллар уйлап чыгаралар. Эре һәм урта бизнес өчен дә файдалы булу, хезмәттәшлек һәм тәҗрибә алмашу өчен кирәк. Сәнәгать форумына 250-дән артык оешма җыелды. Биредә алар үз продукциясын тәкъдим итте. Аларның кайберәүләре дәүләт заказларын кабул итә. Мәсәлән, индустриаль парк М7 Сочидагы Олимпиада объектларын төзүдә катнашкан. Это наше производство, это полиэтилен. Бу бездә җитештерелә торган продукция. Полиэтилен да, агач уны да республикада чыгарыла. Шуңа да көнбатыштан аермалы буларак бәяләр күтәрелмәде. Бу импортка алмаш әзерләүнең яхшы үрнәге. Илдәге төзелешләрдә катнашырга без әзер, тәҗрибә дә бар. Күргәзмәдә төзелеш объектларын төзү генә түгел, аларны сүтү белән дә шөгыльләнүче оешмалар катнашты. У нас используется уникальный... Бездә уникаль төзелеш техникасы кулланыла. Біз алмаз белән кисү системасын кулланабыз. Мондый махсус техника белән эшләү җиңел түгел. Без җитди һәм катлаулы объектларда эшлибез. Предприятиеләр күргәзмәсе шәһәрнең 2 бинасында уза. Берәүләр үз продукциясын Экспо Камада тәкъдим итсә, икенчеләре КФУның инженеринг үзәгендә урнашкан. Күргәзмә 18 февральдән 20-сенә кадәр иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр эшли. Керү ирекле. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Андрей Рачеев, Яңалыклар. Хәзер тагын бераз рекламага бүленербез, очрашырбыз. Шылда Картинка яңа сулы шүрмәкчеләр клуб базасында КамАЗ-мастер командасы өчен резерв булырга тиеш. Картин клубның бүгенге хәле белән Ләйсән Ханова танышты. Газета «Пенсионер» в Татарстане. Все о пенсиях, консультации юристов, советы народной целительницы. Полная телепрограмма. Спрашивайте в киосках. Уважаемые жильцы, управляющая компания «Паритет» напоминает, что своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это залог качественного обслуживания жилого фонда, бесперебойное получение воды, тепла и электричества, чистота в подъездах и уборка улиц. Живите без долгов и с комфортом. А я лечусь Мавитом. Курс лечения провел, купил и не пожалел. Лечебное действие Мавита обеспечивают 3 фактора одновременно. Магнитное поле, вибромассаж и тепло. Праздничная акция. Приобретайте Мавит по выгодным ценам с 16 по 27 февраля в аптеках Милфарм и Ихлас. 5 март Яршаллы шәһәре Сара Садыкова исемендәге концертлар залында Казан егетләре концерты. Кыскасы шәп булачак. Рәхим итегез. 6+. Хикмәтле 23 саны. 23 февраль Ватанны саклаучылар көне уңайыннан күңел яңа бәйге игълан итә. 23 санын эзлибез. Әгәр сезгә 23 яшь, сез 23 көнне дөньяга килгәнсез, фатирыгызның номеры 23, 23 көнне никах рәсмиләштергән булсагыз, яки бу сан белән бәйле башка истәлекле вакыйгаларыгыз булса, Күңел радиосының ВКонтакте социаль шәртләрендәге төркеменә моны дәлилләп фото атыгыз. Селфилар 22 февральгә кадәр кабул ителә. Тулырак мәгълүмат күңелрадио.ру сайтында. Акциянең партнеры шәхси эшмәкәр Хабибуллина «Газовик» җылыту үзәген тәкъдим итә. Магазин «Газовик» предлагает широкий выбор газовых и электрических плит, встраиваемой техники, кухонных вытяжек различных моделей цветов на любой вкус и кошелек, а также отопительные котлы, газовые счетчики и многое другое. Телефон 44 86 09. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез.
Татарстан чоңғы юлы ярышлары тамамланса да, узышлар дәвам итә. Бүген урта һәм өлкән сыйныфларда укучылар чоңғы ярышларында катнашты. Малайлар һәм кызлар 3 якрым ораны үтте. Беренче урынны алу өчен шактый тир түгәргә туры килде. Яшь спортчылар ярышын хәбәрче бездә күзәтте. Ярышларда барлыгы 200-ге якын бала катнашты. Алар Комсомол районының 15 мәктәбеннән җыелды. Укучылар ярышка озак әзерләнгән. Команда тренируется. Командалар күбрәк мәктәпләрдә әзерләнә. Безнең Титан исемле чаңгы базасы да бар. Укучылар шәһәр һәм республика ярышларында алдынгы урыннар яулый. Стартка һәр мәктәп аерым басты. Җиңүчеләрне дистанцияны иң тиз үтүчеләр арасыннан сайладылар. Малайларга да, кызларга да 3 призлы урын билгеләделәр. Финишка Алинә 2нче булып килеп җитте. Аны иптәш кызы Айгөл узып китә. Трассаның тигез булмавы җиңәргә мөмкинлек бирмәде ди. Сегодняшняя трасса Авыр иде, юл пычрак, чыршы ботаклар аунап ята. Почти везде грязь. Айгөл исә җиңер өчен иң мөһиме теләк һәм яхшы әзерлек ди. Нужно Күбрәк әзерләнергә кирәк, үз максатыңа омтылу, теләк кирәк. Ярышларда көндәшлек комачауламый, киресенчә көч өстәп тора ди кызлар. Мондый спорт ярышлары 10 ел дәвамында уздырыла. Җиңүчеләргә мактау грамоталары, кубоклар бүләк итәләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Максим Орлов, яңалыклар. Чыннан да кышкы ялларны кызыклы һәм файдалы итеп үткәреп була. Федотова заманча чоңгы һәм таушуу комплексында гаилә белән рәхәтләнеп ял итү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Горные лыжи – это здоровье. Активный отдых Федотова – это классно. Кор Финляндиядагы кебек трасса Швейцариядагыдан калышмый. Рәхәтләнеп ял итү өчен ерак китәсе юк. Федотова курорты Шолдан нибары 20 километр ераклыкта урнашкан. Сноубордчыларны һәм чаңгылчыларны бирдә катлаулы трассалар җәлеп итә. Сноубордка беренче тапкыр басканнар өчен дә махсус тау бар. Тәвәккәлләр исә тауның иң биек ноктасына менеп, төрле катлаулыктагы трассалардан шуа ала. Сноубордта икенче тапкыр гына шуам, аңа гашык булдым инде. Бирдә бик күңелле, килегез. Бу спорт түрі сезнең өчен катлаулы булып тоелса, ватрушкаларда шуарга мөмкин. Бирдә куркынычсызлык чаралары үтелгән. Тюпинг өчен тау киртәләп алынган, ул чаңгы трассасыннан айрым тора. Шулай Федотовада ел әйләнәсе атларда да йөрергә мөмкин. Федотова постоянно приезжаем, на лошадях катаем. Федотовада даими ял итәбез, атларда йөрибез, тюпингта чаңгыда шуабыз. Безгә монда бик ошый. Федотова көн сайын эшли, биргә ялларда гаилә белән килергә мөмкин. Коллектив белән күңел ачу өчен дә бик шәп урын. Шоулы картингына яңа сулыш кирәк. Башка техник спорт төрләре шикелле үк соңгы елларда бу спорт түренә игътибар кимеде. Гәрчә КамАЗ-мастерның бүгенге чемпионнары заманында барысы да шушы базада беренче чыныгу алган. Хәзер Олег Кухаренко исемен йөртүче шәһәрдәге бердән-бер картинг клубны автогигант карамагына күчерү, аның базасында КамАЗ-мастер командасы өчен резерв булдыру турында сүз бара. Бу клуб эшчәнлегенә ничек тә тәэсир итәргә тиеш? Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. КамАЗ-мастер пилоты чемпион Андрей Каргиновның спорт карьерасы заманында шушы картинг клубта башланган. 8 яшында аны биргә әтисе алып килгән. Хәзер инде картинг клубка Андрей улы Захарны йөртә. Как мы сейчас живем, до Дакара ждем это событие. Без хәзер КамАЗ-мастер өчен иң мөһим булган Дакардан Дакарга яшәгән кебек, ул вакытта мин картинг клубта күнекмәләрне көтеп ала идем. Һич югы 10 минут 5-6 тапкыр урап килү өчен. Мин монда үстем, монда минем характерым формалашты. Бирдә җиңүгә омтылыш барлыкка килде. Виталий Макаров та 8 яшыннан Андрей белән бергә картинг клубта шөгыльләнгән. Хәзер аның кызы шул ук яшьтә. Әтиләр урында балалар. Беренче сыйныфта укучы Захар белән Ксения картинг клубта хәзер бергә шөгыльләнә. Мне очень нравится гонять. Миңа картингта узышу бик ошый. Үскәч әтием кебек мин дә чемпион булырга телим. Элекке еллар белән чагыштырганда хәзер шартлар башка. Картинг клубка матди тәэмин ителеш һәм игътибар җитми. Дөрес бюджет төркеме бар, анда 8 яшьтән йөри башларга мөмкин. Әмма баланы алга таба үстерү өчен бу гына җитми. Ярышларда катнашу, үзеңә карта алу, киемнәр өчен шактый гына акча кирәк. Были времена, когда карт-клуб принадлежал КамАЗу. Карт-клуб КамАЗга караган вакытта техника һәм запас частьләр белән тәэмин ителеш яхшы иде. Безнең клуб хәтта Россия күләмендәге ярышларда да алдынгы булды. Хәзер алай түгел. Үз көчебез белән яшәргә тырышабыз.
Тренер Николай Бондарев картинг клуб турында барысында белә. Ул бирдә клуб ачылган вакыттан бирле. Техник спорт төрләренә игътибар кимүне аны олимпия төрләре белән тиңләштерүгә бәйле. Балалар клубка үзләренә уңайлы вакытта килергә тиеш дигән фикердә. Николай Бондарев картинг клубның КамАЗ карамагына күчүе үсеш өчен уңай тәэсир итәчәк дип уйлый. Наша задача объединить и молодежь. Безнең бурыч яшьләрне, үсмерләрне, балаларны бер урынга туплау. Без бит ярышларга да бер команда булып чыгабыз. Анда 25-30 яшьлек узышчы да, 9 яшьлек бала да булырга мөмкин. Менә бу үзенчәлекне без югалттык. Хәзер аны кире кайтарга телибез. КамАЗ мастерның танылган пилотлары менә бу егетләр шикелле үк заманда бирдә беренче чыныгу үткән. Боксларда барысы да элеккечә, алар хәзердә мич белән җылытыла, хәтта кул юу өчен суны да үзең белән алып килергә туры килә. Ярый инде электр кергән. Тик барыбер картинг клубка яшьләр теләп йөри. Миңа монда бик ошый, монда бик әйбәт коллектив, без бер-беребезгә булышабыз. Картинг клуб базасында КамАЗ мастер командасы өчен резерв булдырга кирәк. Бу хакта инде Татарстан президенты дәрәҗәсендә сөйләштеләр. Хәзер клубта шөгыльләнүчеләр бу сөйләшүләрнең уңай нәтиҗәсен көтә. Ләйсән Ханова, Максим Орлов, яңалыклар. Бәйрәмгә кадәр әле 4 көн бар, ә шәһәрдә ватанны саклаучыларны бүгеннән үк хөрмәтли башладылар. Бүген Сара Садыйкова исемендәге концертлар залына ветераннар, хәрбиләр, Ичке эшләр идарәсе, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, хәрби хезмәт комиссариаты хезмәткәрләре чакырылды. Алар өчен бүген җырлар яңгырады, иң матур сүзләр әйтелде. Биредә алдынгы хезмәткәрләрне дә бүләкләделәр. Һәркем өчен бу бәйрәм зур әһәмияткә ия. Кадетлар белеп үссеннәр иде, ветераннар, безнең ветераннар ничек безнең илне саклаганнар, ничек сугышканнар. Мин аларны котлыйм, аларга рәхмәт әйтәм. Прежде всего, это праздник мужества, праздник настоящих мужчин. Беренче чиратта бу батырлык бәйрәме хезмәт иткәнме юкмы мөһим түгел, бу чын ирләр көне. 23 февраль бәйрәме дүшәмбегә туры килә, ул ял көне дип игълан ителде. Шуңа күрә күп шәһәрдәшләр үзләренең хезмәттәшләрен, якыннарын иртәгә укытлаячак. Ир-атларга иң яхшы бүләк нинди, гүзәл затлардан һәм ир-егетләрнең үзләреннән сорадык. 23 февральгә мин хәзер акчаны бирәм. Ирләргә, потому что аларга шам мин алган подарок. Кофта бер нәрсә, мужикның үзе белән барып. Ему надо на рыбалку. Балыкка йөрийди, шуңа кирәкле әйберләр бүләк итә идем. Берәр кирәкле кием һәм чәчәкләр бүләк итәргә мөмкин. Какой-нибудь мужской подарок. Берәр ир-ат өчен бүләк булсын инде. Һәр вакыттагы чакырына торган косметика булса да бик риза. Сезне 23 саны белән нәрсә бәйли? Күңел радиосы тыңлаучыларга шундый сорау бирәм. 23 февраль ватанны саклаучылар көне уңайыннан радио яңа бәйге игълан итте. Хикмәтле 23 саны дип атала ул. Катнашучылардан тормышларындагы 23 саны белән бәйле вакыйгалар турында язып җибәрү сорала. Дәлилләүче фотосурәтләр дә булса тагын да яхшы. Язмалар Күңел радиосының рәсми сайтында һәм контакта төркемендә кабул ителә. Җиңүче исемен радио алып баручылары 23 февраль иртәсендә игълан итәчәк. Безнең инде шушы конкурста катнашкан тамашачыларга, радио тыңлаучыларга үзебезнең бүләкләребез дә көтеп тора. Менә карап китсәк, әгәр дә бик тә кызыклы. Менә әгәр дә игътибар итсәгез, менә карагыз әле. Минем ирем Ринат дигән. Аңа менә шушы армиядан кайтканына инде 23 ел үтеп киткән. Кызыклы бит шулай. Шулай булгач инде сезнең дә хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, радио тыңлаучыларыбыз әле вакыт бар. Рәхәтләнеп шушы бәйгемездә катнашыгыз һәм инде кызыклы шушы уеннарда катнашкан кешеләргә шушы яхшы бүләкләребезне дә отыгыз. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз.